Dostlar selam, stilist alda tapşırığın buada tışırıya bulduk hele. Bu rayon benim için ayrıca yakın. Çünkü benim bala şağım şuşunda uzdu. Ilk men buanın her pişmağını bilediriyim. Hazır indi kübüsü özgergendir. Eydeğiz eli birgelep tekşirip qarayık. Qor bulmasa da yangi yıl atmosferası var. Şuşu motor lokatsiyada hazır özümning obrazım turunda silep ketem. Birinchidan iski kiyimim. Qarag'ız eli nindi motor uzun trench Gayana brandidan super modniy kostyumim özümning shaxsiy brandidan Shiber. Oyak kiyimim Mac brandidan. Bizning Shiratdagi nuqta bozor. Har yakshanba kuni biz shushunda uzdiradirik. Mening stilga muhabbatim shushunda to'di. Bozor hozirda har yakshanba ishli, lekin bugun sharshanba. Shunga ko'ra u yopiq. Kuku. Buada zamancha bozorda bor albatta. Ulda bo'lsa endi savdo o'zagi Turgay hozir shunda kirib tekshirib qaraymiz. Bular hali soat 9dan ishli. Qozon savdo o'zaklari undan g'ina ishlarga yarata. Ketdik. Mana birinchi kibit qamal bilan qarag'iz hali nindigina bunda turli tusda kurtkalar bor. Nindi motor kurtkalar. Мне bu свитинде совершенно тренд шоколад оттенкасында рахмат бабай. Шоколад оттенкасы bilan Lacoste degan brend bunda subhanalloh. Мне Lacoste degan butun brendlar bir yerda bo'lsa, u qamalda bo'ladi endi. Bunda Lacoste, Adidas, Nike butun narsasi bor. Jip-jili qurtqisi bor bunda. Ayda. Ayda kir bobay, ayda. Kir. Hozir men sizga bo'lisham. Шар бабайны стилизовать etamiz. Что ищете? Да я знаю, что мне надо. Нәрсе керексің, бабай? Мен Qozondan kelgan stilist. Hozir sizga bo'lisham. Бушка. А так мен бушка ishlayman. Яра, мында жамағат джинсы да бар. Не түрлі. Баги да, классический да бар. Прямого кроя да бар. Бейлері де subhanallahına 2200 міне. Куртка 4000 куртка. Зимний бит инде ул. Зимний куртка 4000 достар. Міне буада яраталар инде киенергә. Карагыз әле монда туп-тулы әйбер. Нәрсә генә юк. Классический рубашкалар да бар. Мне клетка хәзер булган тренд бит инде ул. Клетка супер тренд. Карагыз әле нинди мотор, фланелевый полоска. Супер мотор рубашкалары да бар. Дуслар, ирләр өчен минем күңелем тыныч. Хәзер кызлар өчен дә эзләп карыйбыз кибетләр. Без хатын-кызларга шундый мотор кибет таптык. Орзи исеме Буада. Монда нинди генә әйберләр юк, нинди генә моторлык юк. Бөтен категорияларда ябыла. Әйдәгез бергәләп карап чыгабыз, нәрсә монда бар. Так, баштан ук шундый туңнар, бу инде искусственный мех инде. Хәзер бигрәк тә бу сезонда актуальный менә эске кием. Нинди генә моторлыклары юк. Карагыз әле шундый. Алла субханалла, менә без монда дорого баһата, монда ничек була әле ул царская нәрсәдер. Бигрәк тә мотор, эске киемнәр мотор. Монда юбкалар һәм шалбарлар нинди кирәкме? Кыскамы, озынмы, нинди шалбар? Менә без яңа елга әзерләнәбез инде, героинябызны яңа елга әзерлибез дә, менә пайеткалар. Мин, конечно, пайеткалардан ардым инде. Булырга мөмкинлеге бар. Но нәрсәгә игътибар итим әле шушы кибеттә гипюрга. Шушы менә гипюрлы әйберләр монда. Алар бигрәк тә күп һәм алар бу сезонда бигрәк тә актуаль. Монда менә джинсы да бар. Дуслар, монда нинди генә аксессуарлар юк. Менә образларыгызны тулыландырырсыз килсә, менә шуннан аксессуар аласыз да өстисез.
Әйдәгез, аяк киемнәре дә бар. Карагыз әле, менә хәзерге сезонда менә шундый аяк киемнәр бигрәк тә популяр. Әлбәттә, инде сез хәзер миңа әйтерсез, яңгырлы һава торышында киеп булмый. Хәзерге заманда киеп була, чөнки пыш-пыш итәсез дә, вода отталкивающий әйберләр, спрейлар белән һәм киеп шуны киясез. Менә монда нинди генә төсләре юк, шундый матур, уги ди инде, уги. Менә аның интерпретациясе инде. Менә монда даже докерлар бар. Ярар. Әйдәгез, киттек дальше. Парфюм инде. Һәм монда безнең тагын нәрсәдер бар. Матур сумкалар, мех. Вообще, молодцы. Әйдәгез әле бәяләрен дә карыйк. Сезгә әйтеп китик. Так, менә мәсәлән, пиджак. 3200 пиджак. Аннары менә шундый матур күлмәк. Яңа елга менә дигән күлмәк. Әйдәгез, бәясе 2900. Әле безгә монда скидка да ясалар да? Менә килегез ордикы битенә. Әйтерсез скидка ясарга ясалар. Дуслар, Буа драма театры яңа бинага күчкән икән. Мин аны бүген генә белдем. Мин әлбәттә оят инде. Шушы театрга килүебез юкка гына түгел. Безнең бүгенге героебыз Буа драма театры артисты. Резилә, сәлам. Сәнез. Хәлләр ничек? Яхшы, бик яхшы. Әлбәттә инде яхшы, чөнки без кунакка килдек бит. Резилә, әйтәлезен харышын, ничә ел син театрда хезмәт итәсең? Мин театрда артист булып әле генә эшли башладым. Моңа кадәр мин режиссер булып эшләйдем. Менә артист буларак сез инде әлбәттә инде матур киенергә яратасыздыр. Бик яратабыз әйе. Синеңчә күренә, синең образың бүген супер гуд ничек әйтергә инде. Бигрәк тә матур. Шундый менә ниндидер азиатский ноталары белән даже. Бераз бар да. Бүгенге безнең максатыбызны беләсеңме? Беләм. Без бүген образлар җыябыз. Әйе. Безнең бүгенге максатыбыз Буада кая яшьләр киенә икән, шушы сорауга җавап эзләргә. Һәм син шунда безгә булыша аласыңмы? Әйе, булыша алам. Тогда киттек. Артистның һәрбер трансформациясе гримеркада башлана. Әйдәгез, карап чыгыйк әле. Резилә, күрсәтәсеңме? Әйе, күрсәтәм. Узыгыз. Безнең бу гримеркада 4 кыз утыра. Шундый зур гримерка сезнең? Әйе. Безнең гримеркабызда бар даже душевой. Кара әле, булар әйбәт яши икән монда. Буа драма театры. Хәзер бөтен театр артистлары күрсә. Безгә киләләр. Сезгә киләләр. Яхшы булыр. Да, шундый зур, шундый уңайлы. 4 кыз сезнең монда. Әйе. Көн сайын спектакльләр инде сездә, һәм көн сайын монда сез бизәнәсез, һәм рольга трансформироваться итәсез Әйе, инде. бу гримеркада. Кара әле, мин монда бер ирне тагын күрәм. Сез монда 4 кыз да, бер малай. Бу кем сезнең монда? Бу безнең Райан Гослинг. Нишләп ул монда сезнең басып тора? Ярар, Салават Фәтхетдинов булса аңнар иде. Райан Гослинг монда кемнең краш? Бер артистыбызның краш. Аңнар. Бик ярата. Нарга бүләк итеп ясаганнар иде. Ну, бик матур, молодцы, молодцы. В следующий раз Ришат Тухватуллина либо Марат Яруллина монда коегыз. Яхшы булыр иде, конечно. Дуслар, безнең беренче образыбыз әзер. Резилә, сиңа ничек үзеңне хис итәсең? Бу образ миңа бик ошады. Ул үзенчә уникаль. Ул миңа әнинең образын бераз Искә төшерде. Әйе. Шулай. Инде яңа елга шулай барыр идеңме корпоративка? Әйе, барыр идем. Бик матур. Бик ошады миңа. Шушы кәчтемдә мин принтка игътибарымны бирердем. Чөнки монда кечкенә генә чәчәкләр, алар однородный итеп күренә һәм силуэтны матур итеп күрсәтә. Әлбәттә инде без монда эшләдек акцентлар белән,
Кылалалка акцентлы, үзіне де акцент бере, сиңа менә бигрәк тә матур итеп синде утыралар хәзер. Һәм безнең сумка, мини сумка шунда, телефоныңны тыгасың, акчаңны тыгасың, һәм корпоративка китәсең. Ничә балл бирердең 1-дән 10-га кадәр? Точно 10. 10. Дуслар, сіз ничә балл бирердегез шушы безнең беренче образыбызга? Сіз комментарийларда языгыз, ә без икенче образны киябез. Ja. Әзерме? Әзер. Ярар. Безнең икенче образыбыз әзер. Резина, синең ничек? Ничек үзеңне хис итәсең? Бу образ миңа бик уңайлы. Бу киемнәрнең күбесе минем гардеробта бар. Шулай булдымы? Син Әйе. монда еш йөрисең икән. Әйе. Үзенчә образ бик шәтский. Менә молодец, шулай алды да әйтте, молодец. Ну, минемчә, шушы образ бигрәк тә акцентлы, һәм монда без күрәбез берничә акцент. Әлбәттә, инде шул доминантный әйбер әйтсәк, ул безнең туң була. Ул үзенә бөтен вниманиесын ала. Шунда инде безнең бигрәк тә гади рубашка һәм гади шалбар. Шалбарны карасак, менә монда аның стрелочкалары бар. Ул шушы гади төсле шалбар үз стрелочкалар белән уйда буйны ызынайта. Акцентлы аксессуарлар төзедек. Ул үзенә бераз игътибар ала туннан. Һәм шушы гади сумка белән biz bizning obrazimizni tamomladik. Менә шулай. Рәхмәт сиңа. Сезгә бик рәхмәт. Безнең эксперимент ничек сезгә дуслар? Сез комментарийларда язырга онытмагыз. Рәзилә, без әлбәттә инде буш кул белән килә алмадык. Бу сиңа Яратам косметикасы брендыннан бүләк, рәхәтләнеп куллан. Әлбәттә инде тагын безнең яраткан Идел журналының бер чыгарылышы. Менә син дә монда булачаксың, Алла берсә. Менә бу сиңа сиңалан рәхмәтләр яусын. Бик рәхмәт сезгә. Давай обниматься. Бу стилист алда проектының 2025 елгы соңгы тапшыруы. Ничек сезгә? Үзегезнең фикерләрегезне комментарийларда языгыз. Якынлашып килүче яңа еллар белән сезне һәм киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.